әфәнде, гөсләләр төрле була күрәм. Бүгенге тапшыруда нинди гөслә бу безнең? Менә безнең татар гөсләләре икегә менә монсы biz oynagan güsle iki yaklı güsle diye batala. Bu güslede bir yılı iki muzikant oynuyor, iki yaklap, kara karşı oturup игра в 4 руки дип русча әйткәндә, шулай уйныйбыз инде. Bu güslәгә 100 елдан артык Марий Эл Республикасының Мари Төрәк районында Нусла авылы бар. Шул авылда бер апаның келәтендә табылган ойын коралы. Шул авылда бар Ивановлар, Василий Алексеевич, Римма Пантелеевна. Алар гаиләсе, алар шунда аларның туганнарына табып, алар сөйләшеп, мин дә күрдем, башта алып булмады, сөйләшеп булмады. Шул Василий Алексеевич әйбәтләп шул апа белән сөйләшеп, гөсләне бирергә булдылар. Әнә безнең Каимова Эльмира Ринатовна, безнең галимә, без аның белән шул авылга баргач, шул вакытта мин аны алып кайттым. Бер атна без Эльмира Ринатовна белән шул безнең Мари Төрәк районында шул гөсләләр буенча экспедицияда булдык. Изләнеп, бөтен татар авылларында йөреп чыктык. Менә бу 100 еллык гөслә хәзергеләреннән нәрсәсе белән аерыла, шул турыда да сөйләп китегез. Бигрәк күренә бу. Бу гөслә үзенең формасы бик сразу күзгә чалына, биек, чиста тактадан ясалган, киң итеп шулай матур итеп киселгән. Һәрбер музыкантка шул бер яртысы, ике шундый киң агач табылган инде ул. Дөрес итеп ярылган, менә монда агачның рәсемен карасак, теге еллык кольцоларын дип, годовой кольцо дип әйтәбез. Шуннан карасак, дөрес итеп киселгән. Шуның içində аның тавышы да менә үзегез ишеткәнчә, шундый үзенчәлекле. Бу гөсләрне тапканда ул шул бунда аның кыллары юк иде, ул такталары да купкан иде инде аның аскы якларында. Аны алып кайтып әйбәтләп җыеп, шиләре юк иде. Элекке вакытта монда агач шиләр булган, моның урыны бар. Шушы гөсләрне җыеп, ясап, үзебезнең ансамбльдә без Яшкарлар мәдәният үзәгенең ансамбле, татар гөсләчләр ансамблендә бөтен якын регионнарда уйнап чыктык. Без аны Татарстанда, Чувашиядә, Нижний Новгородта, Киров өлкәләрендә, шул ярак җирләрдә, шул регионнарда уйнап чыктык. Аннан соң шул Эльмира Ринатовна да мәрхүмә инде ул безнең бүгенкендә ул әйтте, Гәрәй, бу гөсләрне син алайтып йөртмә инде дип. Саклап кына тотарга кушты. Музейда гына тырлык булсын инде дип. Аннан соң шуннан ул әйткәч, 2 ел уйнап йөрдек инде без аның белән. Икенче үзем шушы 2 яклы гөсләрне үзем ясадым икенче. Бәлки менә шушы 100 еллык тарихы булган гөсләдә тагы берәр көй яңратырбыз. Халкыбызның Фазыл чишмәсе дигән җыр көе булды. Менә Гәрәй әфәнде, ничек уйлыйсыз, 2 яклы гөсле әйме? Менә шулай парлап уйнар өчен махсус шулай эшләдем икән халык. Менә кызыксындыра мине. Үзендә генә уйнарга күңелсез булганда 2 яклы ясап куйдым икән. Бу гөсләрне әйтмәдем. Алексеев Михаил Алексеевич дигән кеше ясаган. Үзенең кызларына
Аның 2 кызы булган. 2 кызына шул бер юлы бергә утырып уйнар өчен ясалган гөслә булган бу. Уның үзенең бер үзенчәлеге бар, бу гөсләнең монда тагын бәрмә уен коралы бар. Шунысы икенче кеше уйнаган булды микән, иченә шунда гөслә ичендә кыңгырау элеп куелган. И шунда агач чүкеч шул бара. И шулай ритм бәреп соғып барганмы бер, или тагын бер кеше ялнарында утырып уйнаган булган. Менә бу мастерның үзенең бер фантазиясы булган, бик үзенчәлекле. Бу гөсләне күп кенә галимнәр дә күрделәр, Мәскәүдән килгән галимнәр дә, монда безнең Мари Эл музыкантлар галимнәре дә Татарстаннан килеп, мондый уен коралын әле гөсләне күргән юк иде дип. Бер халыкларда дагы, русларда да, мариларда дагы андый гөсләне күргән юк иде дип. Бу инде уникаль күренеш безнең әйме? Шулай булып чыга, шул бердән-бер гөслә моңгар 100 еллык тарихы бар дип әйтик бу гөсләнең. Менә монда күренеп тора, күзнес эшләнгән болтлары, гайкалары, элгеге борынгы гайкалары шулай итеп эшләнгән. Шуны ичендәге кыңгырауы да аның шундый. Мин бу гөсләне җыйганда, аны ичен күрдем, карадым, рәтләп ясап куйдым. Менә бу гөсләдә, менә хәзерге гөсләдә әйме төрле музыканы уйнарга мөмкинме? Бу төрле көйне уйнап булмый. Моның безнең татар гөсләсе пентатоникада төзелгән. Татар көйләрен генә уйнар, рус көйләрен уйнап булмый. Мари көйләрен уйнарга була. Мариларның тоже шул пентатоникада төзелгән гөсләләре. Хәзер сез үзегездә 2 яклы гөсләләр ясыйсызмы? Үзем дә ясадым, менә Эльмира Ринатовна әйткәнчә, син бу гөсләне йөртмә инде, сакла музейны экспонат итеп дигәч, мин үзем ясадым. Шул 2 яклы шушыңгар шатыбрак инде, ансы минем үземчә ясадым. Ул ясау гөсләне ясап бетердем. Ул 15-нче елда Кырымга түгәрәк уенга әзерләнәләр идек. Ел сайын Татарстан мәдәният министрлыгы уздыра торган, бөтен Россия күләмендә уза торган фольклор фестивале. Шул гөсләне мин төнне сәгать 11-дә ясап бетердем. Иртә белән без 5-тә чыгып киттек. Беренче тапкыр ансамбль белән уйнап карарга, уже Кырымга баргач, Симферопольдә беренче тапкыр уйнадык.